Дәвам итәбез. طيب 326 хәдис. عن أنس بن مالك Әнәс ибн Малик хәбәр итә, әннә Нәби саллаллаһу алейхи ва саллям кал, бер вакыт Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва әйтә, Ататни мин Аллаһ. Тынычлык, төплелек мин Аллаһтан. Тынычлык Аллаһтан. Вал гаҗлату минәш шайтан. Ашыгу шайтаннан. Ашыгу шайтаннан. Шулай икенче бер хәдистә килә, хәтерлисең, без менә бу хәдисне алдык. Бер вакыт э, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям э, саллям янына кешеләр киләләр. Бер кавым килә. Пәйгамбәребез бу вакытта э, Кәгъбатулла тирәсендә була, ягъни э, Әл-Харам мәчетендә була. Һәм бу кавым, кавым килгәннән соң пәйгамбәребез саллаллаһу болар пәйгамбәребезнең шунда эштә икәнен ишеткәннән соң бөтенесе чаба башлар. Бөтенесе аның янына ашыгып чаба башлар. Һәм алар арасында булган Абдул Кайс, ягъни Әл-Әшәҗ Абдул Кайс дигән сахаба ашыкмый. Башта атын бәйләп куя. Шуннан соң төшеп, әкренләп киемен рәтләп, әкрен генә салмак кына пәйгамбәребезгә юнәлә. Ахырдан гына, бөтенесеннән арттан. Һәм пәйгамбәребез моны күргәннән соң әйтә, синдә ди Аллаһ яраткан ике сыйфат бар. Һәм шуның берсе тынычлык, ягъни шу төплелек, тынычлык, икенчесе мәрхәмәтлелек. Мәрхәмәтлелек. Һәм сахаба сорый, эй Аллаһның илчесе, бу минем бу миңа Аллаһ иңдергән сыйфатмы ди? Сыйфат, ә, я инде үзем барлыкка китергән сыйфатмы ди? Пәйгамбәребез әйтә нәрсә ди? Аллаһ иңдергән сыйфат ди. Шуңа күрә тынычлык ул э, нәрсә дидек? Аллаһтан. Ашыгу ул шайтаннан. Шуңа ир кеше бигрәк тә тыныч, төпле булырга тиеш, ашыгырга тиеш түгел. Ашыгу, чапалану кемнең сыйфаты? Ул хатын-кызларның сыйфаты. Баракаллаһу фикум. Дәвам итәбез.